Опытный завод ясады, Гостиница. Кушаешь, аласызмы? Нәрсәне? Каймак. Каймак. Сәлам, сәлам. Ничек хәлләр? Такие голова булмыйда. Ә? Такие голова булмыйда. Да? Да. Голова. Сәлам, ипи кая пешерәсең? Кай җирдә? Ә, нидә? Үзәктә? Ага. Бу ипиләр Бу ипи чүпрәсез. Бу кайнар бит әле. Әйе, сибиләр белән генә пешкән инде ул. Без шуны аңларга тиеш, бүгенге авыл кешесе беркемгә дә батрак булырга теләми. Бигрәк тә яшьләрне үз эшен булдыру мөмкинлеге авылга тарта, аның ирекле хуҗа булып яшисе килә. Ни кызганыч, бүген кайбер авыллар пенсионерлар кулына калып бара. Моның сәбәбе бер генә, андый авылларда эшмәкәрлеккә шартлар юк, чөнки җитәкчеләр дә, халык та бу эшкә искечә караш өстенлек итә. Күрәбез, авыл тормышын яңа нигезгә кору шактый катлаулы мәсьәлә. Шушы мәсьәләләрне хәл итү юлларын бергәләп эзләү бүгенге җыенның төп максаты. Яшерен, батырын түгел, илдә халәт бик катлаулы һәм алда ниләр булачагын берәү дә төгәл генә әйтә алмый. Шушы дәвердә без үзебезнең бердәмлекне, милли көчебезне саклап калырга тиешбез. Монда татар авылы потенциалы бик зур рольне башкарырга тиеш. Сүземнең азагында шуны әйтәсем килә, бүген без татар милләте һәм татар авылы төшенчәләрен бер яссылыкта карарга тиешбез. Авылны күтәрү, анда эшче урыннар, көнкүреш шартларын яхшырту, юллар салу, дөрес гамәлләр. Тик безнең максатыбыз ул гына түгел, без авылның рухи халәтен ныгытып, татар милләтен саклап калырга тиешбез. Кичик без ирләрчә тормышының зурлыгын, тормышының ваклыгын. Кичик без ирләрчә тормышының зурлыгын, тормышының ваклыгын. Мин Чуваш Республикасында кыскача гына була торган берничә тәкъдимне сезгә ирештерер идем. Без Шыгырдан авылында менә быел 5нче тапкыр инде Сельский экономический форум үткәрәчәкбез. Без аны дүртсен уздырдык. Рәхмәт, Татарстаннан да төрле регионнардан күп-күп кунаклар килде. Аны үткәрүнең сәбәбе шуның өчен. Бүген без татарларны авылларда менә аерым бер юнәлешләр белән генә саклап кала алмыйбыз. Безгәчә, безгә күренгәнчә, аны без төрле яктан карарга тиеш. Әлбәттә, асылы дин ягы, татар кешесе гел мусульман булган ул. Икенче бик кирәкле ягы, ул мәдәниятебез ягы, культура ягы. Әгәр дә без культурабызны югалтсак, ул яктан да без аксыйбыз. Һәм, әлбәттә, бу эшләрне булдырыр өчен, мәчетләр төзер өчен, сабантуйлар уздырып, гөрләп, җырлап, биеп йөрер өчен эшләмәсәң, бүләк итеп булмый, эшләргә кирәк. Менә шуңа күрә бергә менә шул өч направлениене берләштереп, шул бер модель белән эшләребезне ныгытырга кирәк.